Яңалыклар чыгарылышы үз ишен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гайцина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Дымлы һәм сулап булмый. Сидоровка бистәсендә С7 йортында яшәүчеләр подвалны су басуга зарлана. Менделеев кешесен йөрәге туктаганнан соң 1 сәгать үткәч тормышка кайтарганнар. Коткаруның уникаль очрагы ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә булды. Барып та үтеп тә булмый, безнең кайнар элемтәгә көн саен мөрәҗәгатьләр килә. Чаллар ишегалларын үз вакытында кардан чиста артмауга бер генә тапкыр зарланмады. Безнең төшерү төркеме комплекслар буйлап үз рейдын уздырды һәм автомобильчеләрнең һәм җәяүлеләрнең нинди кыенлыклар белән очрашуын белде. Тәбәнәк машиналар белән бирдә узу сынауды автомобильчеләр алар белдергәнчә тирән колеялар аркасында бу участоктан үтү нык кыенлашкан. Бу транспорт чарасына да йогынты ясый. Конечно, влияет. Она же пузом идет. Ложится на снег. Вообще здесь плохо. Вот по сравнению с 27-м, там вообще вот я проезжал чисто. А здесь вообще не убирают. Вот там в 27-м я знаю, прежде чем убирать, на машины вешают эти объявления. А здесь никакого объявления. Вот такие проходы по дворам-то почистили, а вот такие проходы не чистят между домов. Так что очень тяжело ездить. И во многих местах так, не только здесь. Здесь машины не убирали, трактор не стал чистить, потому что никак ему. Здесь-то убрали и все сразу. Вот так. Ну как, пробуксовывает, тяжело ехать, а особенно я как инвалид, так мне вообще тяжело. 40-нчы комплекста да хәлләр яхшы түгел. 40-07 йорты янында чокырлар гына түгел, бузлавык та барлыкка килгән. Мондый юлдан узу авыр, таеп имгәнмәс өчен адымнарны әкренәйтергә туры килә ди бирдә яшәүчеләр. У меня ноги больные, приходится мне ноги задирать, как-то мне тяжело задирать ноги. Сами понимаете, вот скажем, даже через Беляева, где пешеходный переход, там тоже отвалили, и все, и на этом бросили. Рабочих нет, чтобы очистили все эти. Приходится каким-то образом чуть не ползком ползти. Мешает, конечно, это шоферам мешает, с детьми ходить тяжело, это старикам тяжело. Всем тяжело уж. Шуларның сорауларына җавап алу өчен без хезмәт күрсәтүче оешмаларга мөрәҗәгать иттек. Безгә аңлатуларынча 26:04 йорты ишек алдында кар чистартылган. 40-нчы комплекста кар җыю эшләре 20 гыйнварга планлаштырылган. Халыкка мәгълүматлар йорт чатлары аша һәм подъездагы мәгълүмат центларында белдерүләр белән хәбәр ителәчәк. Лилия Гайцина, Яно Вальдюф, Нисиксанов, Яңалыклар. Дымлы һәм сулап булмый. Сидоровка бистәсендә С7 йорты подвалында торбалар тишелә. Фатирда исә бөҗәкләр барлыкка килгән. Бирдә яшәүчеләр сүзләренчә идарә итү кампаниясында шикаятьләргә җавап бирергә ашыкмыйлар. Шуңа күрә ярдәм сорап алар безнең редакциягә мөрәҗәгать итәргә карар кылганнар. Хезмәттәшем урынга чыкты һәм проблеманы ачыкларга тырышты. Сидоровка бистәсендәге С7 йортына 38 ел капиталь ремонт монда булганы юк диләр бирдә яшәүчеләр. Алар белдергәнчә кайнар һәм салкын су турбалары инде искергән һәм аларның еш тишелүе бөҗәкләр барлыкка килүгә китерә. Фатирларда хәзер 40 як тараканнар һәм хәтта тышканнар да бар. Бу бер дә рәхәт түгел, шикаятләргә беркем дә җавап бирергә ашыкмый ди бирдә яшәүчеләр. И подвале, если они, видать, с подвала поднимаются, они это мусоркам, около мусорки бегает. Таракан вообще везде бегает. Летом по окнам ходит. Прямо спускается по окнам. Откуда поднимается, не знаю. У меня сейчас в квартире я уже вывела, но тараканов есть. Трубы, значит, течет, там машкара, невозможно даже входить. Сантехников, звоним, сантехников, жилкомсервис вызываем, трубку не берут. Никто не отвечает, никто не приходит. Вот поэтому мы обратились к вам. Капиталь ремонтны 2025 елда ясарга вәгъдә иткән булалар, ләкин яңартулар булмый. Аларның өе исемлектән төшереп калдырыла. Турбалар бик иске, аларны инде алмаштырга кирәк дип бирдә яшәүчеләр. Нәкъ менә шуның аркасында күп су аккан. Вода хлещет прямо с улицы, слышно через мусоропровод. А говорят, потом приехали, ничего, дежурка приехала, ничего, говорит, там не хлещет, там капает. Там, по-моему, до сих пор вода течет. Канализация у нас уже лет 15 не делается она.
Вот вчера затопило горячей водой и пошло. Она плавала уже. Канализационная труба, у нас шов, видимо, там текет и все затапливает. До 3-го этажа, чуть ли до щитка не дошло однажды. Если бы дошло до щитка, замкнуло бы, света бы не было. Эйдерейду компаниясында аңлатуларынча, подвалны су басуның сәбәбе турба үткәргечләренең тишелеп, аварияле хәлләр китереп чыгаруы. Сидоровка бисәсендәге С7 йортында аварияле участокларына алмаштыру буенча эшләр башкарылган. В настоящее время осуществляется процесс просушки подвального помещения. Однако должное проветривание затруднено из-за закрытия проектных продухов жителями балконов нижних этажей. Надлежащее состояние подвального помещения находится на контроле управляющей компании. Дератизация һәм дезинсекция график буенча айга 2 мәртәбә үткәрелә. Хезмәт күрсәтүче оешма тарафыннан подвалда кимерүчеләргә һәм бөҗәкләргә каршы өстәмә эшкәртү чаралары үткәреләчәк. Лилия Гатина, Яна Вальдюфа, Нисик Санов, яңалыклар. Менделеевич кешесенең йөрәге туктаганнан соң 1 сәгать үткәч тормышка кайтарганнар. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә коткаруның уникаль очрагы булды. Пациентны клиник үлем хәлендә китергәннәр. Табибларның бердәм эшләве, шулай ук яңа хезмәттәшләре робот-реаниматолог ярдәмендә ир-атны коткарып кала алганнар. Уникаль очрак турында тулырак халдагы материалда. Менделеевскида яшәүче 62 яшьлек ир-атның ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә клиник үлем хәлендә китергәннәр. Моның сәбәбе зур инфаркт, вакыт секундлар белән саналган. Пациент поступал к нам с острым инфарктом миокарда в тяжелом состоянии, но у пациента случилась остановка кровообращения при заезде в больницу. Незамедлительно начаты реанимационные мероприятия в шоковом зале. 65 минут табибларга пациентны тормышка кайтару өчен нәкъ шул кадәр вакыт кирәк булган. Кагыйдә буларак йөрәк туктаганнан соң 30 минут үтсә реанимация гамәлләре инде нәтиҗә бирми. Ир-атны тормышка кайтару медиклар һәм робот-реаниматологның бердәм эшләве ярдәмендә мөмкин була. Включается кнопка и производится компрессия. Компрессия производится правильно, с правильной частотой, с правильной глубиной нажатия, что очень важно при эффективной сердечно-легочной реанимации. И самое главное, он может работать в режиме нон-стоп. Машина не устает. Белгечләр 62 яшьлек пациентның организмында тормыш өчен мөһим функцияләрне торгыза алганнар. Мы в больнице с высокими технологиями и хорошим медицинским оборудованием. Помимо аппарата ЛУКАС пациенту было подключено аппарат ЭКМО. Это экстракорпоральная мембранная оксигенация, которая позволяет на время заменить работу легких и сердца. Оннары рентген-хирурглар коронар артерияны стентировкалаган. Гомумән алганда ир-ат бүлектә 300 сәгать уздырган. 7 көн ул экстракорпораль мембрана оксигенация аппаратында була. Оннары кардиология бүлегенә күчерелә. Ир-атны инде хастаханәдән чыгарганнар, ул тернәкләндерү уза. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.